Палатка, uşaq һәм гитара. Палатка, uşaq һәм гитара. Biz bilər җирендә, балалар җирендә. Бабалар җирендә, изге чишмә буенда. Берничә кунак рубрикалар һәм инде иҗади номер бар. Иҗади номер булачак, әйеме? Ярый, димәк без башларга әзерме? Без әзер һәм без башлыйбыз. Biz başlayırız. Selam dostlar, selam səlkişlər, əydəmanlar, ətiyyənlər, əbi babaylar, bizning yaratqan tamaşaçılar, Sələt Live. Biz sələtini күрсәтәбез. Қарағыз әлі, ничек монда рәхәт, монда сәлкешләр, әйдәманнар һәм инде әлбәттә гитара. Күрәсез, ничә монда гитара? Без палатка, ушак һәм гитара дип башлап җибәрдек бу туры эфирны. Һәм инде без хәзер иң сәләтнең биләр формында иң зур булган чатырда, ул да булса Корылтай чатыры. Һәм инде без башлыйбыз безнең туры эфирны. Сәлам барчагызга да. Иң беренчедән шуны әйтәсе килә, сез безне карыйсыз YouTube-та, сез безне карыйсыз ВКонтакте-да, һәм сез безне карыйсыз Instagram-да. Барчагызга да зур-зур кайнар сәлам. Biz көтәбез сезнең комментарийларыгызны. Әйдәгез, активрак языгыз. Без бүген кич дәвамында укырбыз сезнең комментарийгызны. Монда язалар инде. Илкамхан лучший, сәлам биләр, сәлам сәләт, сәлам ислам, Әдип Әлмир язды безгә. Җәүдәт абый һәр вакыттагыча сезгә зур гына сәлам, привет, сәлам. Инде сәламнар монда яза башладылар. Минемчә бүген бик шәп эфир безне көтә. Һәм инде беренче булып без сезгә күрсәтәбез хәзер махсус репортаж. Әйдәгез әле бергә карап китик. Сәлам сәләт. Бүген без сәркешләрдән менә нәрсә беләчәкбез. Аларның яраткан китапларын, кемгә алар карап илһам алалар һәм үскәч нинди профессиялар сайлаячаклар. Үскәч кем буласыгыз килә? Дизайнер, укытучы, тренером по хоккею. Когда я вырасту, я хочу стать актрисой. Художником. Кондитером. Программистом. Үскәч кем буласың килә? Белмим. Биючий булырга телим. Инженером. Тренером какой-нибудь футбольной команды. Я еще не думал над этим. Минем бизнес белән шөгыльләнәсем килә. Кем я хочу стать? Музыкантом. Кондитер. Точно не медиком. Вот, я хочу стать успешным, счастливым человеком. Я хочу стать бизнесменом. Судьей или юристом. Ну, я определенно стану художником, ведь такие картины может рисовать только истинный художник с прирожденным талантом. Хотела бы быть журналистом либо стюардессой, но не знаю. Маркетолог. Мин бухгалтер булырга телим. Психологом. Белмим әле. Үсермен, белермен. Әле белмим. Твоя любимая книга? 451 градус по Фаренгейту. Любимая книга? Дейл Карнеги «Как завоевать друзья и оказывать влияние на них». Я ее прочитала недавно, это Айн Рэнд «Атлант расправил плечи». Потрясающая книга и потрясающая история, как она ее писала. «О дивный новый мир» от Олдоса Хаксли. «Преступление и наказание» Достоевского. Граф Монте-Кристо. Мен ике тапкыр укыган идем балачакта. Һәм миңа бик ошады. Минем яраткан китабым Габдрахман Абсалямов «Ак чәчәкләр». Китап? Нәрсә соң ул китап? Синең яраткан китабың? «Мастер и Маргарита». Триумфальная арка. Ремарк. «Приключения Робинзона Круза». Значит, первая это Лев Николаевич Толстой «Воскресенье». Замечательная книга, обязательно прочитайте. Вот, а вторая это Борис Полевой «Повесть о настоящем человеке». Вино из одуванчиков. «Вино из одуванчиков» Рэй Брэдбери. 451 градус Фаренгейта. Гарри Поттер и Орден Феникса. Иң шалан китап. Я люблю книги серии Гарри Поттера, они очень интересные и познавательные. Джейн Остин «Гордость и предубеждение». Андрей Курпатов «Психология», «Красная таблетка». Эльчин Сафарли «Я хочу домой». У меня много интересных книг, но, как по мне, самый любимый это Джек Лондон «Белый клык». Бернард Шоу «Пигмалион». Минем яраткан китабым ул «А зори здесь тихие». Последняя книга, которую я почитал, это для Джунона. Кем ты вдохновляешься? Детьми? Сәләт белән. Мин илһам алам карап кешеләргә. Вот на кого ты смотришь и вдохновляешься? На журнал «Дачные заметки». На ислам абый. Илһамны мин Аяз абыйдан алам. Минем яраткан директор, Сәләт Гайрәт алымның директоры Аяз абый. Мин кемгәдер булса карап илһам алмыйм, мин үземнең максатларыма ирешәм икән, ирешкән саен илһамланам һәм тагын да күбрәк эшлисе килә.
я вдохновляюсь самым позитивным, мощным АБ, это Рамис АБ. Вот этот АБ был моим первым айдаманом и меня поставил на истинный путь, благодаря которому я до сих пор солять. Людьми, у которых какие-либо ограниченные возможности, но они все равно добиваются своих целей. На все смотрю, на весь мир и вдохновляюсь. Я вдохновляюсь создателем Амазона, его зовут Джефф Безос. Моими родителями и людьми, которые преуспели в такой же специальности, которую я выбрал. Сұраулар бердік, жауаплар алдық, сөзді студияға береміз. Сұраштыру рубрикасы. Рамис абый, бик зор рахмәт сиңа. Шундай интервью үшін һәрбір сәлкеш айдаман белән, күбесе белән син сөйләштең. Инде минемчә мин дә берничә китапны үземә язып алдым. Форумнан кайткач укырмын. Бик зур рәхмәт. Димәк, Сәләт Лайф. Без Сәләтне күрсәтәбез. Күрдегезме? Күрдегезме ничек без башладык? Без әле генә минтегендә Корылтай шатырында идем. Безнең сәлкешләр айдаманнар белән палатка, учак һәм гитара дип җырладым. Әлбәттә, иң башында әз генә шундый техник кыенлыклар килеп чыкты. Без бит инде хәзер кырда, без биләрдә, аны аңларга тиеш һәм белмим, ишетәсезме юкмы? Менә хәзер яңгыр коя башлады. Менә кичке аш вакытында барлык сәлкешләр айдаманнар ашаган вакытта әлегә шундый җәйге яңгыр башланды. Белмим, ничек башкаларга, миңа бик рәхәт. Кызу түгел, менә шунсы шәп, яңгыр яуса да. Димәк, без эфирны башладык. Сезнең комментарийлар коела. Айрым рәхмәт, сәламнәр. Алиягә сәлам, Алия, передайте привет. Диләр монда. Майя Латыпова, Булат Хилулин безгә яза, эмодзилар, бик күп эмодзилар. Сәлам, сәләт дип яза безгә Диана. Һәм инде иң мөхиме шуны әйтергә кирәк, Рафис Нуруллин, сәлам дуслар, кичә туры эфирга өлгермәгән идем. Ну ничек шулай инде, Рафис? Беләсең, мин ялгыштыр кичә Рафис Нуруллин дип шулай укыдым. Минемчә син һәрбер эфирны карыйсың дип уйлаган идем. Әмма дә ләкин менә Аллага шөкер, бүген белән син безнең белән бергә, сез безнең белән бергә, тагын бер кат без һәрберегезне сәламлибез. Һәм инде дуслар, башланды безнең тапшыру һәм киләсе сәхифә, киләсе рубрика, ул да булса сәләтле кунак. Димәк, без башлыйбыз биредә Түбәтәй шелтәрен гамәлгә куючы эшмәкәр Султан Сафин. Султан абый. Сәлам. Сәлам. Сәлам, достым. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, менә офиста утырам әле кичкә таба. Сезне көтеп. Эшмәкәр һәр вакытта эштә, инде сәгать 7 син өйгә кайтмаган, эшлисең дә эшлисең. Афәрин. Сезнең кебек. Безнең кебек. Беренчедән, Султан абый, иң мөхиме, бик зур рәхмәт сиңа. Без инде 3нче ел монда Түбәтәй безнең белән бергә, кич белән салкын булган вакытта рәхәтләнеп кахва аласың, чәй аласың, сезнең фирменный татар чәен аласың, үч пешмакны ашыйсың да һәм рәхәтләнеп палаткага йокларга китәсең. Шунысы рәхәт. Беренчедән рәхмәт. Һәм инде әйдә, шундый сораудан башлыйк әле, менә шундый масштабный сорау дип әйтим инде. Менә Түбәтәйне үстерү буенча сезнең нинди планнар менә бу елга? Авыр ел, әмма дә ләкин. Алла теләсә, бу елны без инде туктап калмыйбыз. Бу коронавирус тибенде. Шуңа күрә Алла теләсә, планнарыбызда бер ресторан Казанда ачып җибәрергә ниятлибез инде. Алла бирсә, Алла теләсә. Һәм инде без бу елны Мәскәү шәһәрендә доставканы оештырып җибәрдек. Шуңа күрә безнең инде туганнар, татарлар кем Мәскәүдә яши, шулай ук Мәскәүдә хәзер доставка иге һәм безнең яраткан эшмәкләрне, элешләрне, гөбәдияләрне анда да ашап була инде, Аллага шөкер. Була инде бу елга син бу ел турында сорыйсыңмы, әллә тулысынча? Тулысынчадыр инде, әйдә шулайрак. Но булай безнең әйтик инде шундый иң зур максат, Түбәтәйнең максаты ул татар милли ашларыбызны хәләл буларак дөнья буенча таратырга, төрле илләрдә, төрле илләрнең столицаларында, Алла теләсә Казанда гына түгел, Мәскәүдә генә түгел, һәм бүтән илләрдә дә безнең татарлар, минем шундый хыял, безнең татарлар менә Австралиядә, Сиднейда утырып, Түбәтәйнең эчендә Илһам абыйыбызның
җырларын тыңлап, идәгечә тәмле эчмәкне шулай ашап, шулай идә үзләрен тыйсыннар өчен, идә үзләрен идә булып киттем әле дип, шундай күңелләрендә фикер туып, рәхәт булып китеп, шулай булдырырга без тиеш була бирсә. Шулай булырга насыйп булсын. Әфәрин. Бик зур планнарыгыз. Ала бирсә Австралиядә да түбәтәй ачылыр дип ышанып калабыз. Иде бит сәләт Австралиядә булганы бар. Австралия татарлары минемчә анда кабул итерләр, рәхәтләнеп шул идеяны. Солтан абый, шундый сорау, менә син бит инде эшмәкәр, бизнесмен, син ничек бу юлга бастың? Ничек башланды синең? Минем эшмәкәрлек юлым башланды бер фикердән. Мин Казанга килдем 2007 елда. Мин КФУга инде укырга кирдем, геология буенча. Һәм инде мин беренче елны төрле җирләрдә студент битендә идә пешерергә яратмый. Шуңа күрә төрле җирләрдә ашарга тырыштым. Ләкин татар милли ашларын хәләл форматта һәм менә идәгечә тәмле форматта мин таба алмадым. Шуңа күрә мин никтер кайгырып киттем. Минем әбием инде әни ягыннан Фәни әби ул гомер буе аш тутасы булып эшләде. Менә бөтен күңелен, гомерен биреп инде идә дә бу әни әйтәдер инде, идә дә булганы юк дип әни. Һәм инде минем аның тәмле пешергән ашлары шулай күңелгә, канга сеңеп бетте. Монда килгәч мин аларны ашый алмадым. Шуңа күрә шушы кыен хәлгә эләктем мин. Студент буларак эштә күп авыртканы гелдә бит инде безнең теге перекуслар теге Әләнәсләр ашыйбыз. Фастфуд инде. Инде фастфуд, шундай начар форматында инде. Һәм инде без бер көнне утырган минем иптәшем белән инде бүген ул минем партнер Айнур. Без аның белән утырган шундай нидер фастфуд шилтәрендә. Һәм шушы хыял күңелгә төште, инде Аллаһ Тәгалә җибәргән. Нигәсен без татарлар үзебезнең ашларыбызны шундай форматта булдыра алмыйбыз. Нигә ниндидер ипи кисәге белән котлета бөтен дөнья буенча таралган, безнең димәк иң яраткан ашларыбыз бик зур ассортимент белән, бик төрле тәмнәр белән, алар нигәдер кешеләр кызыксынмый аның белән, алар нигәдер безнең теге әбинең ашларында гына без аларны ашыйбыз, я теге идә берәр зур аш булса, шулай гына аларны чыгарабыз һәм пешерәбез. Шушы фикер шулай күңелгә теге бик авыр булып килеп төште, башка күңелгә. Һәм инде без шулай уйлап җибәрдек. Карале, без бит татарлар булдырырга тиеш андай берне дип. Шулай ничектер уйлап җибәрдек тә, аннан соң инде мин киткәнем чит-илгә яшәргә, Сауд Арабстанда яшәгәнем, баштан укыдым, анда аннан соң эшләдем. Ләкин бөтен вакыт шушы фикер миңа тынычлык бирмәде. Һәр көн йокларга ятканда, иртән торганда анда ниндидер бизнес, анда минем бик күп бизнес төрле тренинглар һәм образование булганы, бизнес уку булганы һәм инде шул бөтен курсларда мин тырыштым шушы идеяны ничектер менә бер концепцияга чыгарырга. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән 2014 елда килеп чыкты, шулай уйлап чыгардым шундый брендбук, Түбәтәй турында, Түбәтәй брендбугы. Анда инде без анда миңа бер дизайнер ярдәм итте Чаллыдан. Анда без менә бөтен Түбәтәйнең нинди форматында булырга тиеш, нинди савыт кәсәләр була, нинди менюда нинди тәмле ашларны пешерергә уйлыйбыз, нинди бизнес модель, нинди менә масштабирование буенча планнарыбыз, нинди шәһәрләрдә кая ничек. Менә шушы брендбук килеп чыккач инде мин ул вакытта каты минем ниятым катыланды, шундай мин инде үземә шундай фикер алдым, битте инде бизнесны оештырып җибәрергә дип һәм эзли башладым. Җегетләр, кызлар, миңа инде берүземә ничектер берүзем уйламадым аны оештырырга. Кеше кирәк. Димәк, син партнерлар белән бергә. Партнерлар эзли башладым. Һәм инде Алла теләсә менә уйлаганым 2013 ел бит безнең универсиада булды. Һәм инде уйлаганым менә 2014 елны битте булдырырга, уже бик актуаль бездә Россиядә, бик Татарстанда бик актуаль, бик кирәкле тема дип. Ләкин кешеләр таба алмадым. Һәм 2015 елны инде менә партнерлар табып, һәм ул вакытта акча да җыелганы минем. Без аны инде оештырып җибәрдек. Миңа Сауд Арабстаннан кайтырга калды. Һәм инде монда тулысынча башларга калды.
Siz uyushtirdingiz ham hozir biz munda salatda, bilerda to'qlanamiz sizning tamli rizqlar bilan ham to'qlanamiz. Menimcha mana eng populyar rizq munda ul qisти burger. Menimcha sizning ul shunday yangi fishka o'ylab topgan. Siz demak qisти buyni ham burgerni tutashtirdingiz. Ham hozir men shunday taqdim bor, sening bilan bir o'yin o'ynab olamiz. Men senga ikki rizq ismini aytaman. Balkim sizning onda yangi rizqlar to'g'ri. Sen ularni qo'shsak, nindi yangi ismli rizq bo'lar edi, shuni aytırga tiyish. Bunda durust javoblar yo'q. Narsa tilaysan, shuni ayta olasan. Menda biror variant qo'shib. Ayda, birinchi manti ham rolli. Mana ekranda da biz ko'ramiz, manti ham rolli. Qo'shsak narsa kelib. Mantirol. Mantirol. Ярый, шәп. Икенче бәлеш һәм шницель. Так. Башницель. Башницель, шәп. Ярый, киләсе ризыклар шәк-шәк һәм хачапури. Хачапури-чак. Хачапури-чак. А минем шундай вариант. Чак-чак-пури. Чак-чак. Булай да була. Ярый, киләсе ризыклар гүбәдия һәм тортилья. Гүбәдилья, шәп. Һәм соңгысы өч пышмак һәм маффин. Шундай итле ризык һәм десерт. Өч пышмаффин. Менә Султан абый сезгә берничә яңа идея, бәлкем көз көне без Түбәтәйнең менюсында күрербез яңа менә шундый ризыклар. Рәхмәт сиңа. Синең белән сөйләштем. Күптәннән күрешкән юк инде. Көтәбез сине сәләттә, көтәбез сине биләрдә. Алла бирсә, әлбәттә күрешербез. Димәк, дуслар, без дәвам итәбез. Султан абый белән сөйләшеп алдык һәм карагыз әле нәрсә бар биредә. Шундый яшелчә, экология, без экология өчен бик кайгыртабыз. Безнең инде 3нче ел рәттән, 4нче ел рәттән монда биләрдә форумда эко-чатыр барлыкка килде. Һәм инде хәзер без шул эко-юнәлешнең җитәкчесе, сез Диана Пагазимова, сез аны күрәсәксез. Экранда 8 сорау рубрикасы. Карыйбыз. Меня зовут Диана Газимова, я руководитель специального проекта «Экосолет». Это специальный проект на форуме «Солет», которому уже 6 лет, и где мы в игровой форме, в образовательной рассказываем детям про экологию. Помимо образовательной программы, где мы приглашаем разных классных спикеров, мы еще делаем такие активности, как игра по целям устойчивого развития, где дети узнают о 17 целях ООН и в процессе познания делают устойчивый город будущего совместно с Академией молодежной дипломатии. Это эко-квиз, где они в формате вопросов смешных или научных тоже узнают о экологических проблемах. Это общественный огород, который мы делаем уже 2-й год, где дети с куратором сажают разные растения, овощи, фрукты, цветы, узнают, как за ними ухаживать, как подкармливать, как бороться с вредителями, снимают урожай. Вот сейчас, например, уже там поспела редиска, завязались помидоры. Вообще детям очень нравится. В первую очередь это растительное мясо, которое появилось буквально несколько лет назад на рынке, которое сделано из горохового белка и других растительных компонентов, которые ничем не уступают вкусу обычного животного мяса. Еще одно изобретение, которое для меня важно, это эко-кожа, которую в том числе сейчас делают из ананасов, из манго, из бананов. И третье изобретение – это, наверное, вообще возможность перерабатывать пластик и сделать из него одежду. Да, что делают крупные компании, типа Nike и прочих. Человек все больше и больше с каждым годом производит мусора. И это не только бытовой мусор, от еды, от упаковки, но и одежда, в том числе. Все это попадает на полигоны или еще хуже на мусоросжигательные заводы. И нам необходимо что-то с ней делать, с этим всем мусором с ним. Единственное, наверное, правильное решение – это его перерабатывать, желательно на все 100%, насколько, по крайней мере, это возможно.
Ну, так как мы живем в цифровом мире, то легче всего использовать, наверное, информацию у блогеров, у тех же, да, в соцсетях. Очень много сейчас пишут. Мой любимый блогер – это Кира Вигоу, Кира Камалова, которая освещает вообще весь спектр экологических вопросов. Есть классный сайт Recycle Mag, где эко-новости, и там какие-то советы полезные. У нас на форуме работает эко-библиотека с книжками разными. На лет 7 назад, когда я посмотрела фильм «Мусор», просто в кинотеатре в «Мир» сходила, посмотрела и увидела на самом деле масштаб проблемы. Когда мы живем в обычном мире, нам кажется, что мы выбросили свой мусор в общественную урну, и это из нашей жизни ушло. На самом деле это пришло где-то в другом месте. И мне показалось, что так не должно быть, по крайней мере, в тех масштабах, которые есть сейчас. Мне хочется, чтобы не только я об этом знала, но еще и дети, как минимум, да. А дети, на самом деле, уже очень много знают, даже больше нас. Если мы начнем предпринимать какие-то действия в сторону уменьшения экологического следа, да, в сторону уменьшения нашего экологического долга перед планетой, то в целом должно быть все очень позитивно и хорошо. То есть мы будем жить в мире, где все максимально органическое, все максимально многоразовое, то есть без одноразовых предметов вообще, или предметов с коротким сроком жизни. Ну и печальный исход, если мы ничего не будем менять в своей жизни, и, скорее всего, флора-фауна погибнет, а в дальнейшем и, наверное, все человечество. Надо быть просто эко-человеком. И каждый год мы набираем команду, у нас есть какая-то основная, и мы добавляем туда новых людей. Обычно это люди, которые были с нами в прошлом году в составе айдаманов там, или даже салькышей. Вот в этом году девочка салькыш прошлого года. Просто нужно написать и сказать: я переживаю за экологию. Самое простое – это внедрить в свою жизнь какие-то эко-привычки. Из самых простых там пользоваться многоразовыми вещами вместо одноразовых. Например, стаканчик, посуда, эко-шопер, авоська для фруктов. И второе, что они могут делать, это рассказывать о том, почему для них это интересно, что это не скучно, что это весело, что сортировать мусор – это тоже игра, и что может это делать каждый. Диана апа, бик зур рәхмәт сиңа шундый мөһим мәгълүмат өчен. Һәм инде без туры эфирне дәвам итәбез. Сәләт лайф. Без сәләтне күрсәтәбез һәм без сәләтле кунакларны сезгә күрсәтәбез. Биредә Сәхифә сәләтле кунак. Сәләт Иске Казан аланы өлкән әйдәманы Рафис абый Хәлилов биредә. Рафис абый, кайф ничек? Шәп. Алда гел. Алда гел. Монда рәхәт шуны бел. Афәрин. Рафис абый, быелгы син ничә тапкыр әле форумда? Сәләттә гомумән ничәнче елдан башлап? Сәләттә 11 елдан әле ул вакытта форум фестиваль дип атала иде һәм бик күптән санагандай уже. Сәлкеш буларак булды. Баштан сәлкеш, аннары әйдәман, аннары өлкән әйдәман директор да булып алдым һәм яңадан өлкән әйдәман булып килдем Иске Казан аланына. Яңадан өлкән әйдәман. Кара әле, син 2011 елдан күп елларда булдың монда. Менә быелгы форум нәрсәсе белән аерылып тора синең өчен? Беренчедән яңгыр. Беренчедән яңгыр. Әлегә менә без хәзер студияда яңгыр кыя. Сез үзеңнең җыйган состав белән минемчә Бушындай хәлләр була, күп кеше бара алмый, кемдер чакырасың, балалардан да, үзеңнең әйдәманнардан да. Бу юлы йолдызлар шулай урнашты дик, минем бөтен планнарым, кемнәргә мин яздым, кемнәрне чакырдым, барысы да килә алды. Грубо говоря, Dream Team. Dream Team җыелды синең Иске Казан аланында. Әйдәгез шул Иске Казан аланы турында сөйләшеп китик. Нәрсә әйтә аласың? Нәрсә белән Иске Казан аланы быел аерыла? Быел Иске Казан аланы үтә иде Иске Казан тыюлыгында, Казан артында һәр елны, ләкин быел шундый сәбәпләр аркасында без беренче тапкыр биләргә килдек. Әмма дә ләкин бу атмосфераны үзгәртмәде, бәлки башка параллель шәп яктан алып китте. Әйе. Тагын Иске Казан үзенчә ул, ничек әйтим, шундый
нокта җәйдә. Күп кеше форумнарга баралар да, барайык да җәйнең ахырында аерым бер тыюлыкка үзең генә шундый ничек әйтик, аерым бер сәләтнең дөньясы дип әйтик. Афарин. Инде хәзер менә форумнар беткәч, искә төшәр, кем булып эшлисең? Мин теш табибы булып эшлим. Теш табибы. Әйе, нәкъ шулай менә теш табибы хас өлкән Айдаман эшләрен берләштерү авырмы ул, юкмы? Син хәзер эшләр күптер. Әйе. Вакыт табасың. Мин Сәләткә килергә. Сәләткә шуның өчен быел бер форумга гына килә алдым. Әмма дә ләкин үземнең ничек параллель үткәрсәк баш җитәкләреннән клиникадагы алардан сорадым, зинһар өчен хотя бы 5 көнгә җибәрегез мине сәләткә. Үзем миңа ничек әйтик, кем сәләттә һәр елны килә. Безнең елыбыз яңа елдан яңа елга хәтле түгел, сәләттән сәләткә хәтле. Безнең перезагрузка булып ала. Минем өчен белмим, күп кеше өчен дә шулайдыр. Һәм миңа җибәрделәр, миңа каршы килмәделәр. Мин менә сезнең алдыгызда утырам. Рәхмәт. Рәхмәт синең эш урыныңа, синең босларыңа, сезгә сәлам. Җитәкчеләреңә бик зур рәхмәт. Рафис абый сине монда күрергә бик шат. Әйдә, шулай хәзер синең белән бер уен уйнап алабыз. Менә сәләт җырларын без хәзер сиңа кире тәртиптә тыңлатабыз. Син менә наушник ки аласың, әйе. Син кире тәртиптә шул җырларны тыңлыйсың һәм инде нинди җыр икәнен әйтергә кирәк сиңа. Яр. Ишетеләме? Менә беренче җыр. Сез дә ишетәсез, комментарида яза аласыз нинди җыр сезнең уйлавыгызча. Шундый тиз темптагы җыр. Минем колакка аю баскан әгәр тәртип. Дуслар, сезнең вариантлар булса, языгыз комментарида. Минемчә, мин ялгышырга мөмкин, бу форумның быелгы җырына охшаган. Форумның быелгы җыры. Һәм дөрес җавап тыңлыйбыз. Шулай, Рафис абый яхшы, Илгиз абый, Зарина апа җырлаган җыр. Димәк, икенче җырга күчәбез, шулай кире тәртиптә аны тыңлыйбыз. Киттек. Бу әлбәттә Иназа Бесафиуллин. Әлбәттә, кире тәртиптә булса да син таныйсың. Мин үземне эзләдем. Һәм инде хәзер безнең булачак соңгы җыр. Дуслар, әгәр дә шулай сез дөрес җавапны беләсез икән, языгыз тизрәк комментарийларга. Димәк, тыңлыйбыз соңгы җыр. Бу җырны һәрбер сәлкеш белә. Һәрбер Айдаман. Сигез дөньяда, сигез эсләдем. Сигез дөньяда, сигез күрдем. Әлбәттә. Дөрес җавап. Әйе, дөрес җавап. Анда башка фрагмент иде, менә ләкин барлык җавапларга, бу сорауларга син дөрес җавап бирдең. Димәк, Рафис абый, бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә рәхмәт. Килгәнең өчен хәзер инде әлбәттә син аланың янына барасың. Берничә сүз әйтә алсаң, аланыңа кемгә син сәлам әйтергә телисең? Казан, мин сезне яратам. Сез супер пупсики һәм сезгә рәхмәт, составка рәхмәт, барлык организаторларга рәхмәт. Сәләттә булган, анда калачак гомергә миңа кажется, мин татарча әйткәндә. Мин сезне яратам. Менә хәзер быел форумда 600 бала, бу форумда менә иске Казан аланда ничә бала туган? Ничә балага син хәзер сәлам җиткердең? 98 балага, кәмдәки 8 Айдаманга, әгәр дә ки сәләтне ничек пример китерик сөт дип алсак. Ого! Ох! Искиткеч. Рәхмәт бик зур. Безнең белән биредә сәләт иске Казан аланы өлкән Айдаманы Рафис абый Халилов булды. Рафис абый, рәхмәт сиңа. Дәвам итәбез, дуслар. Хәзер инде без әз генә комментарийларны, сезнең комментарийларны укып китәбез. Сәләт лайв. Сез безне кемдер хәзер безне Instagramда карый, кемдер ВКонтактеда безне карый, кемдер безне хәзер карый YouTube'та. Шуңа күрә барчагызга да тагын бер кат кайнар сәлам. Һәм инде сез мин шул атаган социаль челтәрләрдә
яза аласыз комментарийлар. Шулай ук шуны әйтергә кирәк, дуслар, безнең бит әле TikTok бар. Хәзер бик актуаль социаль челтәр, ул да булса TikTok. Шуңа күрә сез Сәләт Official дип язсагыз TikTokта, хәзер яшьләр күбесе, минемчә барысы да TikTok белән куллана. Сез безнең аккаунтка, Сәләтнең официаль аккаунтына керә аласыз һәм безнең TikToкларны да карый аласыз. Димәк, комментарийлар. Мин хәзер YouTube'та, мин хәзер ВКонтактега керәм. Димәк, Гөлназ Набиуллина безгә яза. Әдилә Набиуллинага кайнар сәлам. Афәрин. Шулай ук Новиков M084 дигән аккаунтлы кеше безгә йөрәкләр җиткерә. Ярый, бик зур рәхмәт. Смайликлар өчен дә рәхмәт, сезнең сәламнарыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Безгә яза Диана 8257 дигән никнейм. Диана яза безгә сәлам, Сәләт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Белмим, кайдан сез безне карыйсыз, шулай ук яза аласыз. Кемнәр хәзер Казанда, Бөгелмәдә, Сабада, Чаллыда, Мәскәүдә, Калифорнияда, Австралиядә беләбез, безне бөтен дөнья карый, безне Австралия татарлары, Америка татарлары, башка ил татарлары безне карый. Без сезнең комментарийларыгызны күрәбез. Айрым бик зур рәхмәт сезгә комментарийлар өчен. Һәм инде без дәвам итәбез, дуслар. Хәзер безнең киләсе шундый сәхифә булачак. Ул да булса иҗади чыгыш, иҗади номер. Һәм инде бирдә бүген безнең шәп кенә егетләр, алар бүген Сабадан килеп җиттеләр биләргә. Ул да булса Тараф төркеме. Булат, Нияз, сәлам егетләр. Ничек килеп җиттегез? Безне бик уңайлы гына машинада китереп куйдылар монда. Бик якты каршы алдылар. Рәхмәт сезгә, барыгызга. Сезгә рәхмәт килгәнегез өчен. Әгез бер-ике сүз җәй үтеп бара бит инде. Җәй август ае. Ничек җәйне үткәрәсез? Нәрсәләр эшлисез? Яс, сөйкәсме? Кабатлыйбыз, чыгышларга әзерләнәбез. Шуның арасында инде җиләк җыябыз, чикләү җыябыз авылда. Әзрәк эшләргә туры килә, печән җыярга мәсәлән. Мин күзәтеп торам, Instagramда күрдем. Шуннан да егетләр җиләк җыя, илһамлана. Сезне Instagramда ничек табып була? Instagramда taraf.band дип язсагыз, инглиз хәрефләре белән чыга. Тараф төркеме дисәгез дә чыга инде. Әлегә сез егетләргә языла аласыз һәм инде без егетләр сүзне сезгә тапшырабыз. Рәхим итегез. Тараф төркеме. Mikroschemalar Жилысы якын Без изат тасма Һәм супер җилем буыннан Антенна урманны Радио дукан Сүтелә әкрен Деңкалар доламай Интернет аша Дөнья кавыша Браузерда күн сайын Үзгәрә рәсем Көйгә салынган Принтерлар тавышы Электрон хиснең Йөрәге күрәсе Йөрәге күрәсе Йөрәге күрәсе Рәхмәт, Тараф төркеме. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез, кемнәр экраннар янында алкышлап алыйк әле. Рәхмәт Булат, рәхмәт Нияз. Һәм инде кич белән әле интеллектуаль турнир вакытында егетләр чыгыш ясыйлар. Барбыз бергә егетләрне рәхәтләнеп тыңларбыз. Рәхмәт. Менә шундый бүген безнең иҗади номер булды. Һәм инде
тагын бер кат әйтеп китәм, менә безнең студия, без хәзер биләрдә, без хәзер форумда, Junior Skills Биләр форум 2020. Әлегә безнең икенче көн бара, һәм инде әлбәттә biz биләрдә һәм биләр турында берничә сүз әйтергә кирәк. Минемчә, форум биләрдә музей тыюлыгы җирлегендә уза. Май аенда ул ТССР 100 еллыгы кысаларында Алексеевск районы бренды булып танылды. Һәм инде биләр урта гасырлар чоры шәһәре, Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы. Бу шәһәрнең даны бөтен дөньяга таралган булган, үз заманында күз алдыгызга китерегез, Париж һәм Лондон шәһәрләреннән зуррак булган биләр. Һәм инде борынгы рус язмаларында, гарәп сәяхәтчеләре калдырган истәлекләрдә, татар риваятләрендә биләр турында хәбәрләр сакланып калган. Һәм инде биредә 922 елда ислам дине кабул ителә. Һәм сәләт 1997 елдан биләргә кайта һәм кайтуны дәвам итә. Без янәдән биләрдә 6-нчы форум әле безнең дәвам итә. Һәм инде беләсезме, сәләттә безнең һәр көн сайын бар шатлыклы хәбәрләр, һәм инде тагын бер ничә шатлыклы хәбәр турында әйтергә кирәк. Менә безнекеләр ел лидеры 2020 конкурсында җиңүгә иреште. Без котлыйбыз җиңүчеләрне. Ул да булса, без республиканың киләчәге махсус номинациясендә җиңүче ул Сәфәр Моратшин, 18-25 яшьлекләр арасында балалар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе номинациясендә 3-нче урын яулаган Ләйсән Нуриева. Котлыйбыз. 18-23 яшьлекләр арасында яшьләр иҗтимагый берләшмәсе лидеры номинациясендә 1-нче урын яулаган Руслан Сабиров. 24-30 яшьлекләр арасында балалар иҗтимагый берләшмәсе җитәкчесе номинациясендә 1-нче урын яулаган Надир Курамшин. Надир абый ул һәр вакыттагыча 1-нче. Надир абый, без сине котлыйбыз. Барлык җиңүчеләрне чын күңелдән котлыйбыз. Тагын да зуррак уңышлар, яңа үрләр сезгә телибез. Шуның белән безнең туры эфир тамам. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Безне караган өчен. Әйдәгез, берничә комментарий монда бар, аларны укып китәм. Менә язалар: сәлам, сәләт. Алина безгә яза. Форумда ничә әйдәманнар? Мин инде әйткәнемчә, форумда 600-гә якын сәлкеш җыелды һәм 48 әйдәман эшли бу форумда. Сәлам Саба егетләренә, Илзатка, Муратка, Алмазга, Азатка һәм башкаларга. Безгә яза Лилия Фан 75. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, сезнең комментарийларыгыз өчен. Һәм инде шулай, без сезне иртәгә чакырабыз 18:30-да Сәләт Лайв. Без сәләтне күрсәтәбез. Иртәгә күрешербез.